Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz, siz Tatarlar tapşırığın karısız. Bu atnada biz jingü günün bilgilerge hazırlanabız. Hem tapşırığımızın birinci ilişinde ona bağışlıyız. Batırlar danı мәңгілік. Kazan jingü beyremi gününe hazırlanı. Соңғы ветераныбызны соңғы күніне қадар қадірлеп тұрарға тиіспіз. Шығырдан da münejet oku beygisi. Allah parasın teker için bir hesap ecel sevabı var. İli bizning her tüveginde ruhunluk milletteşlerimiz yer. Udmurtiyada Tuğan Tilim İrkagülüm Festivali. Ata-ana bağlar bilen Tatar tilin öğreti üstünde işlese, bağlar bilen Tatar tilini öğrenip bula. Büyük Jingü'nün 76. yazın karşılıyız. Biz bu afatlı yıllarını her vakit iste tutarga, bizning yaktı kileşek için yav kırında yatıp kalgan ata babalarımızını zorlarga tiyişmiz. Bu yıllarını hatirimizde yanartı için matbuat çaraları televizyonda yardımga kile. 9 may günü Tatarstan Yona Gasır kanalı da Büyük Jingü günün zorlap iske alacak. Kazanның Jingü Parkı tüp meydanşıkka uğrile, bir de jırçılar hem alıp baruşçılar işleyecek. Çuru meydanında Elvira Hısındinova da bulup kayıttı. Получится вообще план отсюда? Ты что-то близко совсем стал? Чтобы у тебя эти колонны были. Жиңу паркында яңгыр явып китте, салкын. Тик тамашачы моны күрергә тиеш түгел. Телеэкраннарда бәйрәм рухы булуы зарур. Шуңа да ТНВның төшерү төркеме армый-талмый эшли. Шул арада җырчылар да әзерләнә. Кемдер җырын, кемдер бию кабатлый. Bu bizim için bik de mühim gün, bizden xatirimiz bizim bilen bir yaşarga tiyişim. Şimdi şuşa bu günge konsertap jırlası jırında məxsus bölüm için yazıldı. Kompozitor İlber Nizamov bizde bu bayı sözlerine min yok diyem soğuşqa diye adalar. Hem de bir kaçan da soğuş bulması, köklerimiz gibi oyaz bulsun elbette. Күп кенә башкаручылар әлеге концертка махсус яңа җыр яздырган яки яңаша аранжировка ясаткан. Аларның да ватанпәрвәрлек белән сугарылганнарын сайлаганнар. Әйтик, Гөлсирин Абдуллинаның "Син кайтмадың" җыры хәбәрсез югалган ирләрен көткән әбиләребезгә багышлана. Мондый тарихлар күп. Сугыш җире илебездәге һәр гаиләгә кагылган. Минем Зиннәтулла бабай сугыш кырында булган, Абдуллин Зиннәтулла. Аның әле язмалары да бар, кассеталарда без аны тыңлап үстек. Ул инде бик авыр сулап кына яздырган. Ул вакытларда сугыштан кайткач, менә шул истә калган минем. Әле безнең авылда шул бабайның бүтән киемнәре дә музейда саклана. Минем кызганычка каршы ике бабамның берсе яуда ятып калган. Фәсих бабай. Менә әнинең әтисе исән-сау җырып кайтып, әле хайран гына эшләгән безнең ил өчен кебәкмешли. Ләкин бер вакытта да сугыш турында сөйләргә яратмый торганы. Анда күргәннәрне сезгә күргә язмасын дип кенә куя. Минем әтием 3 елдан артык сугыш кырларында йөреп, инвалид булып кайтып, тыныч көннәрдә дөньядан киткән кеше. Мин сугышта катнашкан кешенең баласы. Ничек мин әтиемне искә алырга тиеш. Минем улларым, оныкларым аны искә алырга тиеш. Ул буыннардан буыннарга булып тапшырылып барырга тиеш. Йөрәкләрдә һаман ут яна дигән проект узган ел ук планлаштырылган булган, тик пандемия аркасында тормышка ашмый кала. Бу әдәби музыкаль концерт булыр дип көтелә. Алып баручылар сугыш җыры язучыларының әдәби әсәрләреннән өзекләр укыячак. Алар җырлар белән үрелеп барачак. Концертта 23 җырчы катнаша. Гомумән кайгы сагышны җыр-моң аша күрсәтү халкыбызга хас сыйфат. Бабаем бик ватан сугышы инвалиды иде. Миңа 6 яшьләргә чамасында вафат булды, ләкин менә шушы хатирәләрен бик сөйләргә яратмаса да, җыр аша булса да, тальян моңнары белән җиткерә торган иде. Һәм шулай инде үзенең бер туганнары турында, сугышка киткән, бергә киткән бер туганнары турында да сөйләдерие. Ул һәрберебез өчен кадерле һәм һәрберебез өчен үзенеке ул бәйрәм. Бөтен тамашачыларны җиңү көненә безнең Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясе аерата зур әзерлек белән килә бит инде. Безнең каналдан аерылмагыз, безнең белән бергә булыгыз дип эндәшәм. Концерт 2 өлештән тора, 2 сәгатьтән артык барыр дип көтелә. Моннан тышта Яңа Гасыр каналы тамашачыларга бәйрәм кәефе бүләк итәчәк. Гадәттәгечә ул сәгать 10-да хәрби парад белән башлана. Үлемсез полк исә онлайн рәвештә генә булачак. Узган ел без 2 сәгатьлек
онлайн форматта менә шушы үлемсез полк фотографиялар белән эшләгән идек. Менә бу фотографиялар алар быел да безнең эфирда булачак. Һәм без өстәмә рәвештә менә тагын тамашачыларга игълан иттек. Алар үзләренең менә шушы катнашмаган кешеләр әле үзләренең сугышта һәлак булган туганнарның фотографияларын җибәрә алалар. Менә шушы үлемсез полкның онлайн форматы барышында безнең алып баручыларыбыз турдан-туры эфирда тамашачылар белән элемтәдә булып, студиягә килгән кунакларны да чакырып, шушындый бәйрәм кәефен тудырга тырышачаклар. Кичке эфирда Казанның 1000 еллык мәйданында барган «Поющая Казань» дигән концертны өлешләп трансляцияләргә җыеналар. Җиңү көне салют белән төгәлләнәчәк. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Юлыбыз Чуашстанга. Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, Бүтін дөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Шейхразиев республиканың Шығырдан авылында болып қайтты. Бердә ул балалар арасында узган мөнәҗәтләр уку бәйгесе җиңүчеләрен һәм лауреатларын бүләкләде. Чара Мөслим мәчетендә узды. Тулырак безнең репортажда. Татар мәчетләренең, татар архитектурасының мөнбәр дигән теге шәкеле, менә шуңа күрә Аллага шөкер, насыйп булды. Казанның Мәрҗани мәчете минбәре бу. 200 еллык тарихы булган корылма бүген Чуашстан Республикасы Батыр районы Шығырдан авылының 3 сәхабә җәмигъ мәчетендә саклана. Милли шура рәисе Васил Шейхразиев иң беренче Кул Шәриф мәчете проекты буенча ясалган Аллаһ йорты белән танышты. Тагын бер үзенчәлеге инде бу мәчетнең башы дигән чатыр шикелләрәге шатыра буразын. Ул тоже аерым бер кешегә хис бирә икән. Арытмыйла. Аллаһ рәхмәтлемен, үзем дә ушбу җәмигъ мәчеттә инде 23 ел артыгысы белән хезмәт итәргә насыйп булды. Улларыбызның, кызларыбызның да киләчәкләре хәерле булсын дигән изгетлек ниятләр белән үзебездә булган белемнәребезне, үзебездә булган әхлакларыбызны аларга җиткереп калдыра алсак, бездә иң зур бәхет безнең икән шул. Әйе, киләчәк буынга тәрбияне үз үрнәгендә бирү бик мөһим. Шығырдан авылында 7000-гә якын халык яши. 7 мәчет, 2 мәктәп, 2 балалар бакчасы эшли. Юлыбыз Шығырданның 1-нче урта мәктәбенә. Менә безнең телебезне саклап калуның безнең тагын әле өметебез нәрсәдә безнең. Без сезнең белән татар телле регионнар белән ярышабыз. Siz безне рухландырасыз. 1-нче номерлы Шығырдан урта гомуми белем бирү мәктәбе озак еллар башлангыч милли мәктәп булган. 1941-45 елларда мәктәп урта мәктәп статусына ия була. 1945 елдан 49 елга кадәр ул 7 еллыкка үзгәртелә. 1949 елны кабат урта мәктәп статусына ия була. Бүген мәктәптә 340 укучы 2 сменада белем ала, 31 укытучы. Мәктәптә туган якны өйрәнү музее, биләр бию ансамбль эшли, мәктәп авазы газетасы чыга. Менә безнең алда шушы мәктәптә эшләгән укытучы ветераннарның фоторәсемнәре һәм алар турында мәгълүмат. Бу бәйрәмгә инде һәр гаилә әзерләнә. Менә без мәктәбебезне бизәү ягыннан, аннан соң менә үлемсез полк анда катнашырга, онлайн рәвештә катнашырга. Инде укучылар безнең һәйкәлләрне чистарттылар. Аннан соң безнең авылыбыздагы ветеранның тәрәзәсе алдына барып, аның алдында да укучылар матур иттереп аны бәйрәм белән котлаячак. Ни кызганыч, бөек җиңүне каршылаучы ветераннарыбыз кими, батырлыклары исемнәре сакланачак, аларны искә алып тору мөһим. Май айында табигать яшәрә, чәчәкләргә күмелә. Менә Шығырдан авылының Мөслимә мәчете озакламый ап-ак алма чәчәкләренә күмеләчәк. Алмагачлар чәчәк ата майның 15-ләрендә нәкъ менә шушы Мөслимә мәчете ихатасында Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты бүләге 10 төп алмагачны утырттылар. Бу фикер безгә килеп чыкты, ныклап инде Бурятияга баргачтан, анда безнең Бурятияда Саҗида ханым автономия җитәкчесе һәм анда безнең берничә татар авылы бар, һәм шушы татар авылларында алар алмагачлар проекты башлап җибәрде. Әйе, Бурятия Республикасына 1952 елда милләттәшләребез күченә һәм алмагачлар үсентеләрен алып киләләр. Авылда матур алма бакчасы утыртыла. Хәзер биредә татар мәдәни үзәге һәм алмагачлар татар көнкүреше музее эшли. Без инде конгресс ягыннан ул фикерне хуплап, хәзер игълан иттек һәм инде менә ел сайын яз, көз көннәре белән үзебезнең егетләр белән автономиялар, үзәкләр белән өлкәләрдә, шәһәрләрдә шушы алмагач агачларын утырту нигезендә булабыз инде. Бүгеннән
яшь алмагачлар Шыгырдан авылындагы Мөслимә мәчете ишек алдында бизиячәк. Мөслимә мәчете Шыгырдан авылында төзелгән 7нче гыйбадәтханә. Ул 2018 елда ачыла. Мәчет карамагында мәдрәсә дә бар. Аны шушы авылда туып үскән Күпкенов Минсәет Минтахир улы төзетә. Бу инде менә бу Рублевка дип атала безнең бу урам тирәсе. Менә шушы Мөслимә мәчетенең хуҗасы Минсәет. Минсәет инде менә үзенең әтисе, сеңелкәше, энекәшләре өчен менә һәрберсенә исемнәр кушып, инде менә бу әниләре Минзифа әби. Менә бу инде Ак әби. Бәхетлемесин, бәхетле, әлхәмдүлилләһи раббил алемин. Мин шуның хәл балалар тузырып үстереп, шундый акыллы балалар, тәрбияле балалар үстергән икән. Үзем дә шатланам, балаларым шатланам. Инде Мөслимә мәчетенә узыйк. Монда бүген Коръәнне өйрәнүчеләр һәм мөнәҗәт әйтүчеләр бәйгесенә җыелганнар иде. Коръән турында сорауларга җавап бирдек. Мөнәҗәтләр җырладылар, шигырьләр сөйләделәр. Катнашабыз. Үзебезнең теләгебез өчен, Аллаһ Тәгалә вспоминать итсен, шулар алыр итсен. Монда Чувашиядә яшәүче 6 яшьтән 18 яшькәчә балалар һәм яшьләр көч сынаша. Катнашучылар Коръән турындагы 48 сорауга җавап бирә. Рамазан ае турында мөнәҗәтләр әйтәләр, Тукай шигырьләрен сөйлиләр. Ramazan ayında uraza tutar. Her selamet Müslüman tutar. Allah farzın ötegen için bir hesap, ecir, savabı var. Чувашстан Җумһуриятеннән барча авыллардан да монда катнашалар. Бөтен авылларда инде балалар, алар үзләренең авылларында отбор өчен тур үтәләр. Максаты, әлхәмдүлилләh, менә инде без балаларны намазга өйрәтәбез, закат түләргә өйрәтәбез, һәм дә менә Рамазанга да, ураза тотарга да өйрәтик дип әйтәбез. Аларның күңелләрендә белем тирәнрәк уелып кала, чөнки алар мондый бәйгегә катнашырга булгач, белемне тырышрак өйрәнәләр. Рамазан бүләге дигән ризыклардан әзерләнгән бүләкләр тапшырыла. Чөнки бит инде безнең балалар гадәтләнеп китеп торалар. Яңа елда, яңа ел кыш бабай бүләге дигәнне. Без менә аларга яңа елда гына түгел, безнең бүләк алырдай байрамнарыбыз, Рамазан ае, Корбан айларыбыз, Мәүлид айларыбыз дип шуларны тәрбияләү өчен оештырыла. Һәм без спонсорларга, бу өлештә күтәрүче яшь ата-аналарга барсына да рәхмәтле, балаларыбызга һәм һәрберләребезгә Аллаһ Тәгалә тәүфик, һидаят насыйп бирсен. Үзебезне менә мусульман итеп, татар иттереп саклыйк, чөнки безне дөньяга таныткан, дөньяда безне кадерле кеше булып йөрткән менә шул исем, ул мусульман булу һәм татар булу. Менә шуның кадерен үлчәвен белеп яшәргә кирәк безгә. Дәвам итәрбез. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Шыгырдан авылы, Чувашстан Республикасы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Илебезнең һәр төбәгендә рухы нык милләттәшләребез яши. Удмуртияда туган телем иркәгүлем фестивале. Ата-ана балалар белән татар телен өйрәтү өстендә эшләсә, балалар белән татар телен өйрәнеп була. Милләттәшләребез гомер итүче кайсы гына төбәккә барып чыксак та, халкыбызның динле, иманлы рухы бай булуы сөендерә. Безнең төшерү төркеме Пермь краеннан да шундый ук фикердә кайтты. Һәр авылда гыйбадәтханәләр эшли, искесен яңарталар, укымышлы имамнар да бар. Аларның арасында яшьләр булуы аеруча куандыра. Пермь краеның әвәте һәм яланыш авылларындагы мәчетләр эшчәнлеге хакында тулырак алдагы видео язмада. Элекке вакытта мәчеттә булган манарасын җимергәннәр. Аннан соң ул урында башлангыч мәктәп булган. Менә үзебезнең Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән, динебезне, халкыбызның тырышлыгы белән 2015 елның сентябрендә шушы мәчетебезгә нигез салынды. 2018 елда биредә беренче намаз укыла. Авылдагы һәр кеше төзелешкә үз өлешен кертте. Бигрәк тә Кәрим, Нәҗәт абыйлар башлап йөрүчеләрдән булдылар. Бүген инде бакыйлыкка күчсәләр дә зур рәхмәт хисе, дуга белән искә алабыз ди Фәүзия Харисова. Хәзер мәчет эшләрен алып баруга Роберт Каликов зур булышлык күрсәтә икән. Аллаһ йорты булу тормышыбызны нык үзгәртте. Күңелебез иман нурлары белән тулды ди авыл халкы. Җомга сайын җыелабыз. Хатын кызлар күбрәк була инде безнең иратлар азрак. Җыелабыз, намаз укыйбыз, тырышабыз, дини белемнәр алабыз. Әле Җәлил хәзрәт дәресләрен укыйбыз.
килгән сайын сәгать 12-дә киләбез дә, 1 сәгать ярымнар менә дин белемен алабыз. Аннан соң инде 1:30-да намазга басабыз. Зәбир Вайсайкин имам вазифасында әле 3-нче аеңына эшли. Озак еллар дәвамында әвәтедә имам булып торган Раиф Дәүләтбаевның сәламәтлеге начарланып киткән чакыралар ана. Лысьва шәһәреннән килеп йөри. Бу авыл ят түгел, биредә туып үстем, туганнарым яши ди ул. 1 ел дәвамында Лысьва шәһәре мәчетендә дини курсларда укыган. Хәзер Пермь ислам көллиятының 2-нче курсында белем ала. Җомга үткәрәм. İsimler koşmağa kilem, nikah okuyuz, jirlemege kilem indi meyit bulganda. Менә халык гомумән дингә тартылышы ничек? Avulda dini tırmış, abıstalar Allah'a şükür var. İr kişiler yok, Irak. Balalar тоже kilmiler. İtakta söyleşemiyor ve meclislerde şiraşabız, nitebis. Alar kiler vestiyetler, aslında daha kilmiler, ne var? Endi avulda iş alayaktan ku. Алтын еллар төркеме бу 2008 елда оеша. Җитәкчеләре Нәзирә Каликова мәчет ачылганга кадәр мәдәният йорты бинасында чыгыш ясаганнар. Хәзер инде мәчет булгач, без биредә диялар. Барлыгы 13 кеше йөри. Мөнәҗәтләр, бәйтләр, рухи җырлар өйрәнәбез. Синтезаторымда монда алып менеп киттем инде. Менә шулай намазлар укыйбыз. Менә шулай инде алдагы көннәребез инде дингә багышланды безнең. Безнең үрнәкне яшьләр дә күтәреп алыр, мәчетләребезгә йөрүчеләр дә күп булыр дигән өмет белән яши әвәтенең агабиләре. Амин. Без исә юлыбызны дәвам иттек. Хәзер без Пермь краеның Кунгур районы Яланыш авылында. 400 елга якын тарихлы сала авыл. 2000 елда яңа мәчет төзүгә керешәләр. 11 елга сузыла авыл. Бүтән авыл халкы белән бергә салдыклы Сәмигулла хәзрәт. Инде 23 ел дәвамында шушы мәчеттә имам вазифасында. Бу аларның нәселдән килә. Хәтта тием бик зур гыйлемле. Ул менә әтиәнисеннән укытучылар булганнар. И Барда районында ул 7 ел мәдрәсәдә укыган, Турциядә тагын 1 ел укыган. Ан күбрәк белем алдым. Әти дә мулла булды микән? Ул бер мәдрәсә эшләде, ул авылда торды, авылда 10 ел эшләде. Инде булай ана күбрәк алардан алдым мен. И мәйдә муфтиятта торды эшләп булды. Халык динле, җомга намазларына шактый кеше җыела, ләкин мәчеткә йөрүче ир-атлар аз икән. 8 ел буе мин биредә укыттым да инде дин дәресләрен бирдем, куйшылар белән дә эшләдем, уллар белән дә эшләдем, инде укыттым, менә шулай иттереп, менә мәчеткә тартып, булай укытлык аз түгел, исәрлек кешеләр. Авырлыклар алдында баш ия торган халык түгел шул без. Чарасын табып булсын дип эшлибез. Иң мөһиме битараф булмау ди. Яланыш ханымнары да. ТНВ Планета каналын яратып карыйлар икән. Татар булуыбыз белән бик горур диялар. Динемне дә яратам, телемне дә яратам. Шулай без тату булып яшибез авылыбызда. Гореф гадәтләрен сакларга тырышабыз. Туй йолаларын, каз эмәләрен үткәрергә тырышабыз. Менә безнең мәдәни йортыбыз әйбәт эшли. Алар бөтен бәйрәмнәрне үткәреп баралар, барысын да татар телендә. Гөлия Садыкова, татарлар, Пермь крае. Удмуртия татарларының милли мәдәни мөхтәрияте Республика Милли сәясәт министрлыгы ярдәме белән ел сайын туган телем, иркә гөлем фестиваль бәйгесен уздыра. Максаты үсеп килүче буында ана теленә ихтирам, аны өйрәнүгә кызыксыну уяту. Татар теле фән буларак керүче мәктәпләрдә дәресләр саны кыскартылды. Хәер, укытыла торган мәктәпләр дә кимүгә бара. Атнага 1-2 дәрестә балага туган телне өйрәтү мөмкинлеге шиклелеген укытучылар үзләре дә таный. Бала әткә-мәнкәмнең теле дип горурлана алсын өчен ул гаиләдә кулланышта булырга тиеш. Барс турында да үз хәбәрчеләребез. Бу балачак бәйрәме. Оештыручылар фестивальнең финал өлешен шулай атый. Файдагы җанлылык шуңа дәлилдә. Малайлар, кызлар гөр килеп күңеләшә. Араларында Шаян балалар телеканалы кунаклары да. Туган телем иркә гөлем конкурсында быел 400 бала катнашты. Туган телнең берләштерү куәте бу һәм аның куллану даирәсе киңәюен күрсәтә. Катнашучыларның байтагы телне дәресләрдә өйрәнми. Ул өйләрендә чын ана теле. Сөйләшергә дә, өйрәнергә дә вакыт табыла. Можгадан Газизуллиннар гаиләсендә Габдулла Тукай җыентыгы өстәл китабы дияргә була.
Быел ул кичке азан шигыре белән жюрины шаккаттырды. Бер өлеше татарча шигырьләре, бөтенесе икенче якта шул ук шигырьләр, алар урысча. Инде ел сайын укыйбыз аларны. Хаким үзе күбрәк китапны яраткач, китап укуны яраткач, ул китапсыз яши алмый. Балалар белән буш вакытларда татар телен өйрәнү өстендә эшләйбез, шигырьләр ятлыйбыз, спектакльләрдә катнашырга тырышабыз. Барысы да ата-анадан тора. Milli gimnыбызны бар күңелләрен биреп тыңлыйлар. Фестиваль Габдулла Тукай тууына 135 ел тулуга багышлана. Әмма оештыручылар аның иҗаты белән шикләнми. Төрле шагыйрьләрнекенә урын калдыра. Бала яратып ятласын, теләп катнашсын. Төп максат шул. Шатнатып сөйләшәм үз ана телендә. Аялмыйм, курыкмыйм, мин бит үз илемдә. Әби-бабайлар урамда татарча сөйләшергә оялган вакытларны искә алса, бүгенге буын андый түгел. Бүген өйрәнергә шартлар бар. Белгәнеңне күрсәтергә шушындый кызыктыра торган иҗади бәйгеләр. Фестивальнең иштәлеге дә тирәнәя бара. Кайбер балалар мәктәп яшендә генә булуларына карамастан, җитди шигырьләр яңгырата. Алда инде әйтеп үтелгән Хаким Газизуллин кебекләр. Юк бергә гөрләшмә. Бер җан, бер тән булып, һәр нишкәсенә бергә сөйләшмә. Фестивальнең географиясе дә киңәя. Быел ул регионара күләмдә узды. Татарстанның Әгерҗе районы, Пермь төбәге балалары да чыгышларын видео язмада юллады. Шулай ук иншаларда быел ул без татарлар дигән темага иде. Язучылар, югары сыйныф һәм хәтта студентлар. Алия Галимова шуларның берсе. Кукмарадан килеп, Можга педагогия көллиятендә белем ала. Можгага күчеп киткәч, татар теле белән кызыксына башладым, аңладым. Можга татарларын күреп аңладым. Менә что миңа татар теле кирәк, ул минем телем, миңа якын ул. Фестиваль традициягә кереп бара. Балалар аны көтәләр. Татар теле кергән мәктәпләрдә шигырьләрне укытучылары белән сайлыйлар. Әти-әниләренең дә кызыксынуы арта. Фестиваль барышы социаль шелтәләрдә яктыртылып баруы да зур роль уйный. Siz кайда чыгыш ясыйсыз? Нишләп безнең балаларны да алмадыгыз дип әйтәләр. Киләсе елларга, шундый бәйгеләргә безнең балаларны да өйрәтегез әле татарча шигырьләргә. Без дә катнашабыз дип инде миңа SMS хәбәрләр килә әти-әниләрдән. Бу шатлыклы күренеш әлбәттә. Шушындый мөхиттә үскән бала әлбәттә киләчәктә дә милли җанлы булып калачак. Регина Мустафина кебек. Ул балалар һәм яшүсмерләр иҗаты йортында укыта. Укучыларына милли темага рәсемнәр ясаткан һәм фестиваль уңаеннан күргәзмә оештырган. Сәхнәдә җиңүчеләргә дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Шаян балалар телеканалы белән дә элемтәләр булдырылды. Казан кунаклары балаларны үз проектларына катнашырга чакырды. Бу исә туган телдә сөйләшергә, өйрәнергә кызыксынуны арттыруга тагын бер этәргеч. Ижаудан Фәнзилә Салихова, Нәзир Нигъманов, Татарлар. Бүгенге менә шулар мөхтәрәм милләттәшләребез, авырлыкларга бирешмичә, татар булуыбыз белән горурланып, изге гамәлләр кылып яшик. Сау булыгыз.